Ауылға бәйе бергәндә һәр кем зиратка иғтибар итмей калмый, ул аның йөзе булып тора. Югары балтайлыларга кызарырга туры килмәс. Зираты төзек, территориясе чиста, шүпүләннәре даими чабылып тора. Бөтен тирәсен таттырып бетердек Аллаһ Таала аңарчан мәчетне яңадан эшләре буш ремонт ятадык. Бик каты ремонтка күп китте, суммалар китте. Лилия һәм Хәйдәр Газимовлар ауылда үрнәк гаилә. Йорт җирләре дә урамга ям бирә. Хәйдәр абый кул эшенә бигыста, өй каршыларында аныклары авыл балалары өчен уен мәйданчыгы да булдырган. Шушы балалар киләмендә булар. Бик күп балалар монда кичкә табы әбиттәдән. Әле һәр хаҗ күлет яптык булганнар. Монда алар мәшкеләр, мен уйнасыннар алга ятадып әтилмәс киләр, кешкеләр. Бетерсе булдырырга тырыштым. Югары Балтай ортасында мәдәният йорты балкып тора. Ул 2017 елда республика программасы нигезендә төзелә. Тире ягында кулдан эшләнгән акышлар, кыю, чәчәкләр. Бу гүзәллекне булдыруда мәдәният йорты мөдире Гөлия Мусинының гаиләсе дә катнашкан. Хәзер чәчәкләр белән бизәсәк, кышкыны кулбаларын, фигуралар белән бизәп куябыз, бик матур иттереп. Узган елда, алдагы елларда да бик матур иттереп, авыл көннәрен уздырдык. Үз эшчән шагыйре, олы йөрәкле мөгаллимә Вәзимә Рәхимова шушы авылда Югары Балтайда гомер итә. Ул туган ягы белән горурлануын яшерми. Югары Балтай авылымны яратып яшим. Гомерем буе авылыма мәхәббәт, авылның матурлыгына, халкыбызның шуның фәтле ярдәмчил булуына әйбәт булуына сыкланып яшим. Махсус комиссия районның тагын 7 авылын бәяләде. Һәр җирлекне йөреп чыгарга исәплиләр. Авыл кешесе йорт тирәсен ямләү, чистарту, җыештыру белән мәшгул. Комиссия бәяләсен өчен генә түгел, татар халкы элек-электән чиста һәм матур каралты курасы йортлары белән аерылып торган максат авылның изен югалтмый һәм каралтмый яшәү. Апастан Айгөл Бәдретдинова, Гөлназ Гыниятова, Яңа Гасыр каналы.